Кайнар сәламнәр дуслар, бер атна вакыт үтеп тә китте. Димәк, сезнең игътибарыгызга музыкаль бейеклек хит парадында булган үзгәрешләрне җиткерер вакыт җитте. Мөгаен сезнең арагызда бүтән шәһәрдә яки бүтән илдә яшәргә теләүчеләр бардыр. Шәхсән мин үзем Европа шәһәрләрен бик яратам һәм ул шәһәрләрдә дә яшәп карау теләге бик зур. Ә безнең хит парадыбызның резидентлары моңа ничек карый һәм алар нинди шәһәрләрдә яшәрләр иде? Мин Ранил Нуриев алдагы минутларда сезгә шуның турында сөйләрмен. Сез TMTV каналының мөһим музыкаль бейеклек тапшыруын карыйсыз һәм без башлыйбыз. Музыкаль бейеклекнең унлыгын билгеләр алдыннан без бер резидент белән сау булашырга мәҗбүр. Бу атнада безнең хит парадны Илназ Гарипов калдырып китә. Һәм бүген без аның клибын тапшыру кысаларында соңгы тапкыр карыйбыз. Ни өчен дип сорама, очраттым да яраттым. Сиңа гашыйк булганымны сизмичә дә калганмын. Ничек кенә тырышсам да, сине оныта алмадым. Хәзер инде синсез яши алмавымны аңладым. Син минем соңгы тукталышым, йөрәк сине үз итте. Ни өчен диеп сорама, яратам бетә китте. Син минем соңгы йөрәк сине үз итте. Ни өчен диеп сорама, яратам бетә китте. Ә хәзер музыкаль бейеклектә премьера. Язмыш төеннәре җыры белән хит парадыбызның резидентлары рәтенә бүген Фирдус Тимаев килеп кушыла. Дуслар, безнең җырчыларның язмышын сез хәл итәсез. Шуңа күрә игътибар белән карыйбыз. Гадигенә түгел, минем сигән ярым, әйтерсең әле, чәчәк бәйләме, аклык сафлык чәчкән, шушы чәчәк белән язмышымны бергә бәйләдем. Күңелемдә бары шишмә агышлары, аның гына моңлы тавышы. Кирәк түгел миңа башка гүзәлләрдә, кирәк түгел чителәр язмышы. Шишелмәсен иде yazmış diyenlere, in yaratkan köşen bulganına, sigeni yarın bilen jirde yaşayken, belki düze taşıp durganına. Yaxşıdan da yaxşı табылыр дип тагы, яңа хисләр эзли башламам. Бергә бәйләп куйган язмыш тиеннәрен бер кайчанда сүтеп ташламам. Рәхмәт язмышыма, сине тапканыма, йөрәгемнән чыга җыр гына. Синең исемеңне җырга кушам инде, кайта-кайта яшьлек языма. Шишелмәсен иде yazmış diyenlere, in yaratkan köşen bulganına, sigeni yarın bilen jirde yaşayken, belki düze taşıp durganına.
Sen yarım eytirsen bile şeşek beyleme Oklık saflık şeşken şuşu şeşek bile Yazmışımla birge beyledim Бүген музыкаль бейіклікнің 9-нчы урын яулаушы Илмира Нағимова Казанда яшәргә теләвен белдерде. Ул Казанны бик ярата. Монда укыган, карьерасы монда башланып киткән һәм иҗатының язмышы да Казан белән бәйле. Җырчы киләчәктә мәркәзебезгә күчәргә планлаштыра. Һәм бу яхшы адым. Чөнки Илмира Казанда үзенең иҗаты һәм моңлы тавышы белән бик яратылды. Yazlarımda şeşek ata bitip bakışamda Kilem onun yanlarına yüreğimni bit aşarıga Okolum ağaç, okolaştay Şeşekleri bik hoş isli Yazgı jillerde pışıldap Bəxtli bul ditisli Okolum ağaç, okolaştay Şeşekleri bik hoş isli Yazgı jillerde pışıldap Bəxtli bul ditisli Kiyermen appak gülümek Ak vəğdələrgə deylenip Yaşasın məngə par yürək Okolum ağaç, okolaştay Şeşekləri bik hoş isli Yazgı jillerde pışıldap Bəxtli bul ditisli Okolum ağaç, okolaştay Şeşekleri bik hoş isli Yazgı jillerde pışıldap Bəxtli bul ditisli Olam ağaçım, inlerini Koşup sina sığınam Hayırlı yol dile tevgi Adımım gümür yolundan Okolum ağaç, okolaştay Şeşekleri bik hoş isli Yazgı jillerde pışıldap Bəxtli bul ditisli Okolum ağaç, okolaştay Şeşekleri bik hoş isli Yazgı jillerde pışıldap Bəxtli bul ditisli Узган атнадагы хит парадыбызга премьер булып килеп кергән Әнвәр Нургалиев бүген инде 8-нче урында.
Кызу темплар белән хит парадыбызның баскычларын яулаган Әнвәргә уңышлар телибез һәм җырын тыңлыйбыз. Үтсәдә еллар тезелеп сафкан, йөрәк һаманда сине ярата. Атларда йөрми, хәбәрең килми, ике арада тирән кар ята. Ике арада тирән кар ята, йөрәк һаманда сине ярата. Ике арада тирән кар ята, yürek komanda seni yarata. Bilmem kim bilen ömür itasen, tükenesindir o bit min tügel. Minde gül seni sağınam şolay, ikinci yarım Сиңа тиң түгел, икенче ярым сиңа тиң түгел. Үкенәсеңдер, ул бит мин түгел. Икенче ярым сиңа тиң түгел. Үкенәсеңдер, ул бит мин түгел. Белән сиңа сәламнар юллыйм. Тыңлыйсың микән? Уйламый калган бер көнем дә юк. Соңдыйсың микән? Уйламый калган бер көнем дә юк. Соңдыйсың микән? Җыр белән сиңа сәламнар юллыйм. Тыңлыйсың микән? Тыңлыйсың микән? Уйламый калган бер көнем дә юк. Соңдыйсың микән? Җыр белән сиңа сәламнар юллыйм. Тыңлыйсың микән? Уйламый калган бер көнем дә юк. Соңдыйсың микән? Җыр белән сиңа сәламнар юллыйм. Тыңлыйсың микән? Соңдыйсың микән? Татарстан яршаллы Илмира Сөләйманова икедә уйламый шулай дип җавап бирде. Аның шалда яшәвен инде һәрберегез белә һәм Илмира өчен үзенең шәһәреннән дә моторрак җир юк. Туган як инде ул. Иң чистасы, иң моторы ди Илмира. Музыкаль биеклекнең 7нче урынында минем язым син икән җыры белән яршаллы шәһәрен үлеп яратучы Илмира Сөләйманова. Çeşlerime bağlı büttü yaz ile. Biz kavuşkanlar günlerde yaz idi. Devge bülek şeşekler beylemleri. Başlarımın şul şağı eylengenleri.
Tövge bülek şeşekler beylemleri Başlarımın şu şağı eğlengenleri Taşı sular kağadılıkın Kaytarıp yarlarına Kaytardın mini mehebet Bekhteli yazılarıma Yeşik canım bu hislerini Yazlara sayın yanardı Yeşik ömrünü yaz edip Yaratılıp Yeşik ömrünü yaz edip Yaratılıp Siz geldik sayrı kışlar dallarda Paralap sayrar şunu tuğan alarda Biz birge biz şuna yaptı tonlarda Yaratabız şuna mattır yazlarda Biz birge biz şuna yaptı tonlarda Yaratabız şuna mattır yazlarda Taşı sular kağadılıkın Kaytarıp yarlarına Kaytardın mini mehebet Bekhteli yazılarıma Yeşik canım bu hislerini Yazılara sayın yanardı Yeşik ömrünü yaz edip Yaratılıp Yeşik ömrünü yaz edip Yaratılıp Sensiz yazlar yaz ikenini görmedim Sensiz nazlar naz ikenini bilmedim Benim yazım sen ikensin sen gene Senin yazın men ikenmin gene Benim yazım sen ikensin sen gene Senin yazın men ikenmin gene Taşı sular kağadılıkın Kaytarıp yarlarına Kaytardın mini mehebet Bekhteli yazılarıma Yeşik canım bu hislerini Yazlara sayın yanardı Yeşik ömrünü yaz edip Yaratılıp Yeşik ömrünü yaz edip Yaratılıp Алтынчы урында сагындым авылымны җыры белән Айрат Сафин. Айрат үзе Мәскәү егете һәм Мәскәүне бүтән шәһәргә алыштырырга да теләми. Ул анда туган, шунда үскән һәм хәзер дә шунда яшәп иҗат итә. Айратның әти-әниләре дә туганнары да Мәскәүдә. Шулай да Айрат Лос-Анджелес шәһәрендә яшәп карар идем дигән теләген белдерде.
Sağınıdım, sağınıdım avılımınım yemyeşil şiremeli uğramı Şu uğramı buylatıp koytkanı da uylanıp Yeşlikке koytkanı kükü bulamı Şu uğramı buylatıp koytkanı da uylanıp Yeşlikке koytkanı kükü bulamı Sağınıdım avılımın kırlar Turgaylı king bası yılları Şu yıllar ızganı da Turgayjın sızganı da Hatırlıyım yaşlığım yılları Şu yıllar ızganı da Turgayjın sızganı da Hatırlıyım yaşlığım yılları Sağınıdım avılımın küller Bederek dağlı yılgeni kül yarı Sanduğaş sayrağaş Küngülge mıntılgaş İske alam yaşlığım tonları Sanduğaş sayrağaş Küngülge mıntılgaş İske alam yaşlığım tonları Sağınam avılımın Yaşlıkta ıskalıgan jileri Aytkanı da üzülemi tüzümeymin Yaşlıkının tabılma sizleri Aytkanı da üzülemi tüzümeymin Yaşlıkının tabılmaz izleri Sağınıdım, sağınıdım avılımın Yemyeşil şiremeli uğramı Şu uğramı buyladı Koytkanı da uylanıp Yaşlıkke koytkanı kükü bulamı Şu uğramı buyladı Koytkanı da uylanıp Yaşlıkke koytkanı kükü bulamı Yaşlıkke koytkanı kükü bulamı Yaşlıkke koytkanı kükü bulamı Күп кенә шәһәрләрдә йөрергә туры килә, ләкин Казаныбыздан да матуррак шәһәр юк, ди Артур Марат дуэты. Чыннан да, Казаныбыз көннән-көн үзгәрә, яңа биналар, парк-скверлар төзелә. Яшәп иҗат итәр өчен менә дигән урын. 4нче баскычта «Әгәр мине сагынсаң» җыры белән Артур Марат дуэты. Əgər mini Zəbzəngər kukə qara Sin yaşagən yoqqa taba Oqquşlar şöp bara Ligəytələ məxəbətdə Oqquşlarga dingemede
Aldırma zəngər gökdən Ak qışlarını tapmasan Olarının bit ömürləri Zəngər gökə bəylənən Hükmü ak qışnın ömürü Ak bulub qaylənən Bik sağınsan ak bulutlar Күренер ak kış bular Ak mamıklar var idi Işırdır ak kış bular Kar bürtükler bürtükleri aldığında Bütünülüp yürürler Ondan göz yaşlarım bulup Kirpigin derler Kirpigin Татар эстрадасының танылған гаилә дуэты Ләйсән Гимаева белән Булат Бәйрамовның клиплары күп. Без аларны төрле җирләрдә төшерәбез. Бу тыңлаучыларыбызны шаккаттырып, кызыктырыр өчен генә шулай эшләнә. Ләкин Казаннан күченеп китергә теләмибез ди алар. Ләйсән Гимаева һәм Булат Бәйрамов соң мәртәбә. Рәхмәт. Тәмле булган. Кайчан син үзең ашарга пешереп, өстәлләр әзерләп, миңа романтика ясыйсың? Соң мәртәбә гашык булдым бугай, соң мәртәбә йөрәк яныр күк. Синең генә назлы мәхәббәтең җаннарыма шифа табар күк. Соң мәртәбә, соңгы тукталышта мәхәббәтем сиңа тукталды, сине күргәч кенә йөрәгемдә соң мәртәбә гүя уталды. Соң мәртәбә, соңгы тукталышта мәхәббәтем сиңа тукталды, сине күргәч кенә йөрәгемдә соң мәртәбә гүя уталды. Соңгы тапкыр гашык булуымны сине күргәч кенә аңладым. Тик соңгысы булсын инде диеп мәхәббәтем шулай сайладым. Соң мәртәбә, соңгы тукталышта мәхәббәтем сиңа тукталды, сине күргәч кенә йөрәгемне соң мәртәбә гүя уталды. Соң мәртәбә, соңгы тукталышта
Күзләр күзгә карап бер-береңне сөеп яшәүләргә ни җитә. Соң мәртәбә татлы хисләр белән янсын безнең йөрәк көймичә. Соң мәртәбә соңгы тукталышта мәхәббәтем сиңа тукталды. Сине күргәч кенә йөрәгемне соң мәртәбә гүя уталды. Сине күргәч кенә йөрәгемне соң мәртәбә гүя уталды. Сине күргәч кенә йөрәгемне соң мәртәбә гүя уталды. Соң мәртәбә гүя уталды. Соң мәртәбә гүя уталды. Музыкаль биеклек хит парады дәвам итә һәм көчле өчлекне ачып җибәрүче Илсия Бәдретдинованы каршы алдык, дуслар. Илсия шулай ук Казанны бик ярата. Әңгәмә барышында мин таракан кебек, кайда куйсалар, шунда яши ала торганнар рәтеннән. Ләкин Казаннан башка бер җирдә дә яшәмәс идем. Казан һәм бары тик Казан, диде ул. 3нче урын иясе Торып баз җыры белән Илсия Бәдретдинова. Siltəsə yaxın dostlar Ol yağıldı durması deyib Şatlansalar düşmanların bulması deyib Ümitin üstə tuğanlar Ol bizniki tügeli deyib Söygen keşen gitse ol taş köngeli deyip Var kişinle jayap tarafas Bir yığılıp durgan yığılmaz Alga atla bir gene kilimi jirge yaz Var kişinle jayap tarafas Yollarda yığılar jir Ağır giri duruları Taygak yoldan Duratlap baruları Kul siltegen dostlar dostu Taşlap gitken yarlar şit yar Bir yığılgaş duralsan ümitin var Var kişinle jayap tarafas Bir yığılıp durgan yığılmaz Alga atla bir gene kilimi jirge yaz Var kişinle jayap tarafas Білесізме міне бәлекей шақта бізге бик көп қонақлар келелер. Табын артларында мотор еттіріп, сөйлешіп отырғанда
Dostlar aytышканда iki kişinin birisi basıp, "Men sizga ko'ngil tinchlig'i tilayim" deb aytalar edi. O vaqtda yoshlik bilan balashak bilan men uni anlamaganman. Mana bugun yillar o'tgandan so'ng men sizning qarshingizda basıp, tugel anlab, hamma barchangizga da ko'ngil tinchlig'i tilayim. Men yaratam sizni. Butuningizda da ayrim o'tirib. Par kishini jayab tarapas, bir yig'ilib turgan yag'ilmas. Alga otla, birgina kelmay jirga yoz. Par kishini jayab tarapas, bir yig'ilib turgan yag'ilmas. Alga otla, birgina kelmay jirga yoz. Tag'in bir tapkir. Par kishini jayab tarapas, bir yig'ilib turgan yag'ilmas. Alga otla, birgina kelmay jirga yoz. So'nggi tapkir. Par kishini jayab tarapas, bir yig'ilib turgan yag'ilmas. Alga otla, birgina kelmay jirga yoz. Birgina kelmay jirga yoz. Birgina kelmay jirga yoz. Rahmat Ikzor. Гүзәл Уразованың Парижда яшәп карыйсы килә икән. Иртәнге кахва, аның янына исе аңкып торган круассан һәм янымда гаиләм. Кайда гына яшәсәм дә, дус туганнарымнан бер дә аерыласым килми ди җырчы. Каршы алыгыз, дуслар. Килче җыры белән Гүзәл Уразова. Очрагансың бергенем, бәхет бүләк итәргә, ашып күңел пәрдәсен, ягымлы итеп дәштең. Кеше яныма, кулыңны бир кулыма, мәңге синдәеп яшәрмен нур сибеп юлларыңа. Кеше яныма, кулыңны бир кулыма, мәңге синдәеп яшәрмен нур сибеп юлларыңа. Син күкләрнең йолдызы,
Шулайтып хит парадыбызның 9 басқышын белгіләп популяр жырлар тыңлап, абсолют лидерға да келіп жеттік. Эльвина Италияның Рим шәһәрендә яшәр иде. Аңа Италия кухнясы һәм архитектурасы ошый. Анда барысы да зәвык белән матур итеп оештырылган. Аннан соң Италия бит ул мода шәһәре ди җырчы. Миңа калса, Эльвинага Италиядә яшәү бик килешәр иде. Беренче урында татар эстрадасының иң зәвыклы җырчыларының берсе Эльвина. Түзә икән йөрәк, түзә икән, моңзарына олы сагышына, тапкач кына, югалтқанына да, ялгышларга торган язмышына. Түзә йөрәк, түзә мин ишеләсен соң, улы яшнәсен, тезгеннәрем шартылап үзелгәндә, йөрәк дәшә миңа, дәшмәс. Түзә икән йөрәк, түзә икән, абынырга җиткән шокларында, серләреңне җилләр таратканда, син барыбер аны яратканда. Түзә йөрәк, түзә мин ишеләсен соң, ул бит белә үзенең бер яшнәсен, тезгеннәрем шартылап үзелгәндә, йөрәк дәшә миңа, дәшмәс син. Тезгеннәрем шартылап үзелгәндә, йөрәк дәшә миңа, дәшмәс син. Түзә йөрәк, түзә мин ишеләсен соң, ул бит белә үзенең бер яшнәсен, тезгеннәрем шартылап өзелгәндә, йөрәк дәшә миңа, дәшмәс син. Түзә йөрәк, түзә мин ишеләсен соң, ул бит белә үзенең бер яшнәсен, тезгеннәрем шартылап өзелгәндә, йөрәк дәшә миңа, дәшмәс син. Бүгенгә менә шулар, дуслар. Киләсе атнада сезнең өчен бары тик иң популяр җырлар һәм җырчыларыбыз турында кызыклы яңалыклар музыкаль биеклек тапшыруында булыр. Әлегә мин Ранил Нуриев сезнең белән сау булашам. Пока.